Жетеклешіп уздық бүгін болашақ урамыннан. Көңіл шапты бізден алда, бушанып тұшауыннан, бәрәңгі урамыннан. Йоланнарда яшыл үлән көмілген інже шыққа, гармон тауышын ізләдік түшкенде түбән ұшқа, шыланып көмір шыққа. Гармон мұңыда ешліктей қалған екен ерақта, қайтарып болмыл шақны, урамнарны урап та, тек қайтауаз қылақта. Әйті гармон уйна қошылып жырлым, уятық ауылым илерінде бір күн телевизордан мотор жер суза güзәлие. Клипада мотор ауылша. Рәхәтләніп, иркен сулап қарым мен әлігі клипны. Ләкин қараған сайын көңіліне нендедір ауыр, мұңсу халет билеп ала. Алда инде аның уйнарлык гармоны да, шул гармон мұңнарына қошылып жырларлык кешеләре дә сирәгәя бара. Әлеге жырны тыңлаган сайын мин үземнең хәтер сандыгымны актарырга тотынам. Уйлар үзеннән үзе болачак елларына, үсмер чакларга барып тоташа. Гармонлы еллар, гармон моңы, гармон тавышы белән тулган татар авылы. Гармон моңы бит әле ул гасырлар буе халкыбызның рухи бердәмлеген ныгыткан, иң авыр чакларда да күңелен күтәргән, шатландырган, юаткан. Әлеге моң сине үзенә буйсындырып, сихри дөньяга алып кирип китә. Тормыш ваклыкларын, көндәлек мәшәкатьләрне оныттыра. Шәхсән мин үземне бик бәхетле кеше дип саныйм. Без гармон моңнарын тыңлап, гармонга кушылып, җырлап биеп үскән буын. Үземне белгәннән бирле авылыбызда бик матур гырыф-гадәтләрнең берсе яшәп килде. Ул да булса, яулык җыю. Авылны яңгыратып шибәр егет гармон уйный. Башкалар рәхәтләнеп җыр суза. Һәр йортның капка төбенә килеп җитүгә, гармончы егет бию көен сыздырып җибәрә, сөлгеләрен, бүләкләрен тотып чыккан хуҗабикә күрше-тирә шул көйгә агымына кушылып, рәхәтләнеп бии. Ялындыручы да, гаип итүче дә юк. Чөнки йоласы шул. Ә безгә 7-8 яшьлек бала-чагаларга бигрәк тә кызык. Безне өйгә алып кирип китә алмыйлар. Ә без аның сайын, "Абый, тагын бер көй генә уйна инде" дип, гармончы егетнең каршысында бөтерләбез. Авылдан армияга китүче егетләр булганда да, кичтән иртә таңга кадәр авылда гармон тавышы тынмый торган иде. Авыл көен сузып, егетләр авыл урамыннан әйләнә. Әбиләр, апа-абыйлар солдатка китәсе егетнең аркасыннан сыйпап, изге теләкләрен теләп, керфек очларына эленгән яшь тамчыларын сөртеп калалар. Авыл кешеләренең бер-берсенең шатлыкларын уртаклашып, борчу сагышларын бүлешеп яшәгән матур заманнар иде шул. Üzüdürüp uyni garmon, мұңағыла туған яғымнан. Гармонымың ауыл истәлігі, йөрәкләрдә сабый чағымнан. Әйдә гармон уйна, кушылып җырлыйм, уятыйк авылым иләрен. Минде тынытмадым, шул кадәр яратам, һаман да сагынам,
жырлыйм, уятык ауылым иләрем. Минди тынытмадым, шул кадәр яратам, һамманы да сагынам, авыл көйләрем. Үзәкенездере буйны гармун, моңагыла туган ягымнан. Гармун моңы авыл истәлеге, йөрәкләрдә сабый чагымнан. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятык авылым иләрем. Минди тынытмадым, шул кадәр яратам, һамманы да сагынам, авыл көйләрем. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уятык авылым иләрем. Минди тынытмадым, шул кадәр яратам, һамманы да сагынам, авыл көйләрем. Һамманы да сагынам, авыл көйләрем. Шигырь да яз, гармун да уйна, җырлама да ди. Һәвәскәр гармунчыларның җырлавы да бөтенләй үзгә шул. Гади, әмма күңелгә якын. Игътибар иткәнегез бар микән? Алар күз карашын бер ноктага төбәп, салмак кына җырлыйлар. Мондый мизгелләрдә гармун да моңлана, аны уйнаучы һәм тыңлаучы да. Дөнья мәшәкатьләре онытыла, күз алдына әти-әни, туганнар, еракта калган яшьлек еллары, томан артындагы авыл, тау башындагы урман килеп баса. Мин гомумән гармунда башкарылган көй җырларны тыңларга яратам. Чөнки без клубларда, кичәләрдә, сабан туйларында гармун тыңлап үскән буын. Безне армия сафларына да гармун уйнап озаттылар. Әйе, безнең яшьлектә авылда гармунчылар шактый иде. Аларның исемнәре дә, гармунда уйнаулары да күңел түрендә саклана. Безнең чор балаларына тормыш ачысын бик иртә татырга туры килде. Миңа калса, гармунчының йөрәгендәге сагыш моңнары бармаклары аша гармун телләренә күчә дә, күкрәк читлегенә сыеша алмыйча тышка бәреп чыга. Авылыбызда бер оста гармунчы бар иде. Бәлки, миңа гына шулай тыелгандыр, ләкин ул уйнаганда йөрәк тә тибүдән туктап тора иде кебек. Хәер, ул кичке якта гармун уйнап урамнан үткәндә, капка төбендә утыручы әби апалар да: "Эй, бу баланың гармуны йөрәкләрне әрнетә, бәгырне телгәли" дип, яулык эше белән күзләрен сөртеп куялар иде. Бу әби апалар күпме авырлыклар кичергәннәр, күпме кайгылар күргәннәр. Сугышта әтиләрен, ирләрен, балаларын, туганнарын югалтканнар. Гармун моңа ишеткәндә ни өчендер безнең чор кешеләренең күпләренә таныш булган шагыйрь Фатих Кәрим шигыре искә төшә. Саратский яшел гармун, көмеш кыңгырауларының моңсу яңгыраулары әллә нишләтә күңелне үксеп елайсы килә. Тальян гармун телләренә салмак кына басып, әткәй кебек уйный берәү, күңел тула ташып. Балачактан җанга сеңгән тынғы бирмәс бер моң, газиз әткәй төсе бит син, моңлы тальян гармун. Күңелгә үз, җанга якын синең моңың, хисең, тальян моңына уралган әткәй синең исем. Искә төшсә уйнауларың тына җанда давыл, син уйнаган ул гармунга сыйган нигез, авыл. Кайда йөрсәм, нишләсәм дә ишетелә бер моң, газиз әткәм төсе бит син, моңлы тальян гармун.
айлы түнлерге су бойынан искен жиллер белен дәл янымыңа кіре үйлерге Букта буки безінен ебізді Сынға қаптар байышын шылады Яуқырына өткей кеткен күнді Сау бұлашу деген ойнады Әткей кетті қойыталмады Біздің білін қалды мұнығына Шушы күннен дәл яны тауышанымын Таңылы ялымаймын ептер түнігіна Aman кетем кеткен юла бойына Кире қойытыр тесіле тойыла Жауап болып етім ойларыма Әр күні сары япырақ қойыла Жай күндері açsam terezemini Kaşık bulup ayılı günlerge Uşalıp jırlay besletke yüzü Yeşili suzgan dertlikilerge Bukta buki bezenen yebezede Sanga taptar ayşan şıladı Yavkarına etkey bitken günde Savunlaşu eyen oynadı Bukta buki bezenen yebezede Sanga taptar ayşan şıladı Yavkarına etkey gitken günde Savbulaşu eyen oynadı Savbulaşu eyen oynadı Жылы авыл муйшасына кіріп бір тойғаншы гармон ойнасаң екен ол. Біздің әтиенелер өскенде көп мегетлер шулай хыялланган. Мәктәптә озын тәнәфестә тузан тоздырып гармонга бейдік деп искә алалар безнең әтиенелер. Гармон уйнаган егетнең дә абруе зур булган.
һәр егетнең шифоньер читендә гармоны эленеп тормаса, ул үзен егеткә дә санамаган. Үзгәртеп кору елларыннан соң хәлләр үзгәрде. Гармонга игътибар кимәде. Бүген исә туйларда компьютерда язылган музыка белән генә үтә. Замана үзгәрә, туган белән туган аралашмый торган вакытта яшибез. Кеше үз-үзенә бикләнә. Концертларны телевизордан гына карый. Элек нинди күңелле яши белгәннәр юктан да бәйрәм ясый иделәр. Социаль тигезлек булган, кешеләр бер дәрәҗәдә яшәгән, шуңа да тату, дус яшәгәннәр дип уйлыйм. Гармон моңында безнең газиз тарихыбыз, күңелебездә бер яткар булып сакланган истәлекләребез. Авылдан сугышка гармон белән киткәннәр, чын ир-егетләр еламаган, аның гармоны гына. Гармонга ияреп хатын-кызлар, бала-чагалар елаган. Тик соңгы елларда гасырлар буена ата-бабаларыбыздан мирас булып, кулдан кулга күчеп килүче милли уен коралларыбыз гармонга караш үзгәрде. Яшьләр хәзер аның белән кызыксынмыйлар. Яшь буынны тәрбияләү үзебездән тора. Гармон уйнау. Ул ата-бабаларыбызның көй-моңнарын өйрәнү генә түгел, телебезне саклап калуда зур әһәмияткә ия булып тора. Гармон моңнарын тыңлыйм да чумамын сагышларга. Их, булса икән гомерне яңадан дим башларга. Гармон синең моңнарыңнан эрер кебек ташларда. Яктылыклар чәчәсең син хәсрәткәйле башларга. Гармон тавышлары кертә моң дигән агышларга, төзәлер кебек шул чакта кылынган ялгышларда. Гармон синең моңкайларың күмелә алкышларга, сыкланып тыңлыйлар сине кешеләр дә, кышлар да. Сагышларым салсам, талыгын үткән суга, агып китәр микән яшьлеккә. Бары тик бер кичкә кайтып килер идем, кайтып булса Очрашулар көтеп, ялгыз еллар узып, гомер уза суы сагышлы. Без барабыз икәү иркенә ярдан, кичеп булмай
кешеп булмай әмма язмышны Күзі барыбыз икәү иркен айлардан кешіп булмай әмма язмышны кешіп булмай әмма Халкыбызның гасырлар төпкеленнән килгән йөрәк авазын, сагышын, моңлы аһәңне, көй җырларын кемнәр генә үз итми. Акрын гына тальян моңы агыла. Ә шул моңлы гармонда халык тарихы ята. Шәҗәрәбездә туганнарымның һөнәр картотекасын төзегәндә шуңа игътибар иттем. Нәселебездә тальянда, гармонда уйнамаган буын юк икән. Карт әтием кичләрен гармон ала да сыздырып җибәрә. Өебездә моң агыла. Ул төрле гармоннарда Саратов, Тальян, Хромкада эстереп уйный. Тик тальянны барысыннан да өстенрәк күрә. Уйнагыз гармоннар конкурсында еш катнаша. Район республика халкына татар моңын тарата. Аның махсус белеме юк, әмма уйнавы профессиональ гармончыларныкы кебек. Моң аңа әтисеннән күчкән. Карт әтием нинди генә авыр шартларда яшәсә дә, моңнан аерылмый. Гармон сатып алып биреп, балаларын өйрәтә. Һәрбер баламның кулында үз гармоны булсын, теләгәндә уйнасын, моң таратсын ди. Атадан күргән ук юнган диләр. Бу бик дөрес. Карт әтиемнең ул кызлары бар да бик матур итеп гармонда уйный. Мәдәният тарихында нәселебездән күчә килгән гармон моңының урын алуы олы мәртәбә. Килә бүген җырлыйсы, тальян гармон уйныйсы, ширемнәргә сузылып ятып халкым киен тыңлыйсы. Туган йортка кайтсам, күршем керә, гармон белән керә. Уйлыйсың, тагын елар инде. Уйна, җаным. Юк, син, брат, моңла уйныйсың. Һәм гармонын тезләремә куя. Кайышларын салам иңнәргә, сагындырган туган үскән җирләр сагышларны сөйлим кемнәргә. Аңламаслар, тыңламаслар барбер. Телләренә басам гармонның, күрекләре эзелердәй тартам ни икәнен беләм зар моңның. Ә күршемме? Башын читкә барып, кирфекләрен сөрткәч эндәшә, бигрәк моңла уйнатасың, брат. Елатасың, брат, мең яшә. Меңнәр яшәү тәтемәс тә, ләкин вакыт җитми, китмик. И җаным, ә уйнауга килсәк, гармоның шәп, күрекләре тулы моң аның. Дускай гармоныңны моңлы аңдалсын әлі Күңелемнің қылларына шетсін қуаңдалсын әлі Уйна, уйна, тартып уйна, біргене жырлайын әлі Оқсын соғыш буалары, нарларын ерейін әлі Уйна, уйна, тартып уйна, біргене жырлайын әлі Оқсын соғыш буалары, нарларын ерейін әлі Уйна, дускай, гармоныңны бір шатлық қуалайын әлі Сағындырған
yaşligime bir paytib ilimali Uyna uyna tortib uyna jonim rasinali Davusiyim toshqinlarim ishsin rasinali Uyna uyna tortib uyna jonim rasinali Davusiyim toshqinlarim ishsin rasinali Uyna uyna tortib uyna jonim rasinali Davusiyim toshqinlarim ishsin rasinali Nadusqay garmonimni bir sobiy bo'lmali Yashil ulan islarinda bir ravnaq yilmali Uyna uyna tortib uyna ko'ngil xushlanmali Zagiz sog'ishlardan ishim bo'shansinmali Uyna uyna tortib uyna ko'ngil xushlanmali Zagiz sog'ishlardan ishim bo'shansinmali Zagiz sog'ishlardan ishim bo'shansinmali ishim bo'shansinmali Юантык бармаклары гүя гармон телләрендә бийләр. Баш бурылган. Бүрелгән авыз көй ритмен кабатлый. Сул кул бака кыңгырауларны эшкә җигеп, гармон күргән киң күңелне хас иркен итеп тарта, күзләр куанычлы эчке халәтен чагылдыра. Түзә алмый, басып уйный башлый, ритмга туры китереп, гәүдә тальян моңында тирбәлә. Яшьлеге авылда тальян моңында үткән татар баласы соңыннан кайларда гына яшәсә дә, кем генә булып үсеп җитсә дә, авылның шул моңын сагына. Тальян гармон аның өчен тылсымлы бер көч, аңлатып булмастай тормыш яме булып кала, ул гомере буе шул гармонга тартыла. Йөрәктәге сагышларны бушат әле, әргәнем. Сыздырып җибәрсәм сине, бетә бөтен арганым. Шатлыгым, юанышым син, саулыгым син, гармоным, алтын көмешләрдән артык байлыгым син, гармоным. Уйнап кына торыр идем, тыңлаучы булса әгәр, күпер булып йөрәгемнән сузыл кояшка кадәр. Тоташтыр син күңелләрне дәртле моң көең белән, кавыштыр безне мәхәббәт һәм кайнар сөю белән. Саван туенда да син ул, тугай болында да син, егетләр кулында да син, картлар кулында да син. Капка төбендә дә син, табын түрендә дә син, әле анда, әле монда, әле тегендә дә син. Дәртле моңлы киләр белән һәрбер игә керик без, һәрбер туйда мәхәббәтне яклап тавыш бирик без. Туган көнгә дә кирәк син, туган телгә дә кирәк. Ватаныма кылыч түгел, гармоным син бул терәк.
Аңлап жырлыйсы иді тағын Искә түшә сағындыра Туған ауылым яғы Саны ağaçlarını ızdыра Кешкі таяны мұңнары Сыздырып ойнап жидәрек мұңлы гармоннары Сыздырып ойнап жидәрек мұңлы гармоннары Гармон мұңнары тарала Ауыл урамнарына Қайтам әлі ауылыма Дуслар туғанарыма Саны ağaçlarını ızdыра Кешкі таяны мұңнары Сыздырып ойнап жидәрек мұңлы гармоннары Саны ağaçlarını ızdыра Кешкі таяны мұңнары Сыздырып ойнап жидәрек мұңлы гармоннары Сыздырып ойнап жидәрек мұңлы гармоннары Ауылымда, таллығымда Ула кешкі ойынар Ойна әлі гармоныңны Сиңа деген жырым бар Саны ağaçlarını ızdыра Кешкі таяны мұңнары Сыздырып ойнап жидәрек мұңлы гармоннары Саны ağaçlarını ızdыра Кешкі таяны мұңнары Сыздырып ойнап жидәрек мұңлы гармоннары Сыздырып ойнап жидәрек мұңлы гармоннары Мұңлы гармоннары Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Уйна гармоным» исемле әдәби музыкаль композиция тыңладыгыз. Материаллар Шәһри Казан гәзитеннән, Сөембикә журналыннан, Гөлназ Гатауллина, Эльвира Әсәдуллина язмаларыннан алынды. Һәм Әлфия Сиддиқова, Фирдәүсә Кәримова, Әсхәр Кәшфуллин, Салават Рәхмәтулла, Лена Шагыйрҗан шигырьләре кулланылды. Инде музыкаль яктан Гүзәлия башкаруындагы авыл көйләре, Илисов башкаруындагы Тальян гармон, Вәсилә Фаттахова башкаруындагы гармон исемле җыр, Нәфкать Нигъматуллин башкаруындагы Уйна дускай гармоныңны, Заман төркеме башкаруындагы Гармон исемле җырлар бизәде.